20 saat 30 minut efirde Татарстан haberleri programmasının tüp çıkarılışı stüdyoda Fənis Kamal xeyirli kişi hazır bulaşaq temalar turunda. Башкортстан халкы республиканың беренче президенты Муртаза Рахимовны соңгы юлга озатты. Biz işledik. Bizim ayтканда uzak yıllar birge. Долгие годы мы работали с ним параллельно. И соревновались, и ревновали, не спорили. Хушлашу мәрәсеменнән Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Халык нәрсә өчен түләгәнен белергә тиеш. Әгәр тиешле чаралар күрелмәсә, бу су белән тәэмин итү шелтәрләре 7-10 елдан соң булсынча узачак. Бүген Татарстанның тарифлар буенча Дәүләт комитетының йомгаклау коллегиясендә оешма алдына нинди бурычлар куелды? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Сүз һәм һөнәр көче. Bizning jurnalistika aytырга kerak. Бик көчле бүтән регионнарга караганда. Бүген Россия матбугаты көнендә һөнәри бәйрәмнәрен журналистлар ничек билгеләп үтте? Гөлназ Сайфетдинова бу хакта. Татарстанның тарифлар буенча Дәүләт комитеты рәисе Александр Груничев торак коммуналь хуҗалык предприятиесен административ җаваплылыкка тарту белән янады. Чөнки яңа ел бәйрәмнәрендә Казан ишегаллары көнкүреш калдыклары белән шыгрым тулыйды. Ачык Казан порталына 200дән артык мөрәҗәгать килә. Бу узган ел белән чагыштырганда 8 тапкырга артыграк. Кайбер ишегалларыннан калдыклар инде 2 атна чыгарылмый ди казанлылар. Шишәмбе көнне төбәк операторын башкала мэриясендә дә тәнкыйтьләделәр. Хәл әле дә үзгәрешсез кала. ПЖКХ директоры ул вакытта кайбер шүп контейнерлары янына кирип булмый. Каршы тартылмаган машиналар кумачаулый дигән иде. Әмма тарифлар буенча Дәүләт комитетында төбәк операторы вазифаларын тиешлечә үтәми дип искәртәләр. Критика от жителей поступает в адрес регионального оператора. Халык соңгы арада торак коммуналь хуҗалык предприятиесе идарәче оешмасының эшенә карата күпләп тәнкыйть белдерә. Ишегалларыннан чүп түгелмәсә дә, квитанцияләрдә аның өчен түләү бар. Калдыкларны чыгару графигында җирле үзидарә органнары белән килештермичә үзгәртәләр. Якын арада Дәүләт комитеты иң проблемалы очраклар буенча оешманы административ җаваплылыкка тартырга планлаштыра. Торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү халык өчен аңлаешлы һәм гади булырга тиеш. Алай гына да түгел, аларның сыйфаты да зур мәгънәгә ия. Әлеге тармактагы тарифлар, аларның ни өчен артуы һәм җыелган сумманың нәрсәгә тотылачагы турында бүген Татарстан тарифлар буенча Дәүләт комитетының йомгаклау коллегиясендә дә сөйләштеләр. Аны премьер-министр Алексей Песошин уздыра. Республика җитәкчелеге комитет алдына быелга нинди бурычлар куйганын Рания Абдрахманова ишетеп кайтты. Әгәр тиешле чаралар күрелмәсә, бу су белән тәэмин итү шелтәрләре 7-10 елдан соң булсынча узачак. Питрәш районы башлыгы Илхам Кашапов моны җирлекнең зураюы белән бәйли. Былтыр гына 240 мең квадрат метр торак төзелгән. Соңгы 10 елда халык саны 2 тапкыр арткан. Булар барысы да инженер шелтәрләренә йогынты ясый ди ул. 190 километр су үткәргәчә 1970-80 елларда тимердән һәм шуеннан төзелгән. 225 километр су үткәргәч авария хәлендә, узган елда гына да 319 авария бетерелде. Системаның бик нык тузанлыгы аркасында эчә торган суның сыйфаты начарлана. Индексация тариф во всех регионах. Нәкъ менә шуңа торак коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар арту коллегиядә төп темаларның берсе иде. Перенос индексации на декабрь необходим. Россия хөкүмәте индексацияның декабрьгә күчерелүен илдәге торак коммуналь хуҗалык инфраструктурасының өзлексез эшчәнлеген тәэмин итү өчен кирәклегенә басым ясый. Халыкка торак коммуналь хезмәтләрне сыйфатлы итеп күрсәтү мөһим. Моны Татарстанның тарифлар буенча Дәүләт комитетына килгән мөрәҗәгатьләрдән дә күрергә мөмкин. Былтыр шундый 1600дән артык гариза алынган. Аларның 20% нәкъ менә тарифларны формалаштыруга кагыла. Калган 80-і торак коммуналь хезмәтләренең тиешенчә күрсәтелмәү турында. Бу әйтик батареяләрнең җылы булмавы, эчә торган суның сыйфаты начар булу яки көнкүреш калдыкларын вакытында чыгармау турындагы гаризалар. Көнкүреш калдыклары иң проблемалы мәсьәләләрнең берсе дә Александр Груничев. Аларның тарифы 4% артты. Гәрчә тармак вәкилләре үзләре бәяне күтәрмәс өчен барында эшлибез ди. Все равно какие-то удорожания там запасных частей. Соңгы вакытта запас частьләр ягулык бәяләре дә арта, эшчеләрнең хезмәт хакларын да күтәрергә кирәк. Шуңа индексация уздырыла да. Без чыгымнарны киметү юнәлешендә эшлибез. Мы продолжали начатую еще в прошлые годы. Халык белән эшләүне дәвам итәбез. Экологияны саклауның әһәмияте аңлатыла. Мамадыш районында шүп-чарны вакытлыча туплап тиеп җибәрү станциясе ачылды. Актаныш һәм Әгерҗедә дә шундый пунктлар ачырга җыенабыз. Татарстан депутатлары сыйы калдыклар өчен тарифлар кертү тәкъдиме белән чыккан иде. Коллегиядә ул хакта да сүз булды. На законодательном оформлении
сейчас находится наше предложение по... Пикерне Идел буе федераль округының 13, Россияның 35 төбәге хуплау безнең дөрес юнәлештә эшләүебез турында сөйли. Коммуналь хуҗалык юнәлешендә эшләүче оешмаларны Россиянең монополиягә каршы федераль хезмәте дә күзәтеп тора. Отметили высокое качество работы Госкомитета по тарифам Республики Татарстан. Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты тариф турындагы карарларны вакытында үти. Бу тармакка инвестициялар җәлеп итүдә үз нәтиҗәсен күрсәтә. Су кертү һәм чыгару өчен тарифларны арттырмауның бер юлы дип белгечләр барлык хуҗалыкларны үзәкләштерелгән системага кушуны атый. Моның өчен Алексей Песошин район башкарма комитетларына бу юнәлештә юл картасы ясарга кушты. Чираттагы әһәмиятле бурыч тарифларны киләүне цифрлаштыру. Здесь же требует решения вопрос своевременной передачи объектов коммунальной инфраструктуры в эксплуатацию ресурсоснабжающим организациям. Не у всех предприятий, имеющих необходимые источники финансирования для реализации мероприятий по реконструкции, имеются инвестиционные программы. Острым остается вопрос обращения с твердыми коммунальными отходами, как по стоимости услуг, так и по качеству ее оказания. Я прошу региональных операторов, управляющие компании обратить на это особое внимание. Мы считаем, что... Коммуналь хезмәтләренең бүгенге бәясе уртача дип саныйм. Предприятие халык өчендә сыйфат белән бәя бер-берсенә туры килергә тиеш. Шуңа хезмәтнең сыйфаты тариф бәясе белән тәңгәл килми икән, аны яңадан исәпләү механизмы эшли. Мы считаем, что качество должно отвечать стоимости. Коллегиядә инвестиция программаларын тормышка ашыру юнәлешендә активрак эшләргә, амортизация фондын оештырырга, тарифка кагылышы булмаган чыганаклар белән дә эшләргә кирәклеге турында сөйләштеләр. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Уфада Башкортстанның беренче президенты Муртаза Рахимовны соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсиме Башкортстан дәүләт концертлар залында узды. Мәрхүмне соңгы юлга озатырга Уфага Россия президенты Владимир Путин килде. Шулай ук Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов һәм Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев мәрәсимдә катнаштылар. Башкортстанның беренче президенты Муртаза Рахимов 88 яшендә вафат булды. Ул республика белән 1990 елдан алып 20 ел дәвамында җитәкчелек итә. Аның турында башкорт халкының бөек улы диләр. Муртаза Рахимовны соңгы юлга озатырга килүчеләр арасында төрле һөнәр ияләре, җитәкче урыннарында эшләүчеләр, гади халык бөтен республикадан җыелганнар. Алар хәтта концертлар залына сыймады. Муртаза Рахимов шәхесе һәм аның турында истәлекләр Фәрүзә Мәҗитова материалында. Башкортстан дәүләт концертлар залы. Бүген биргә иртәдән халык агыла. Республиканың беренче президенты Муртаза Рахимовны соңгы юлга озаталар. Монда ул яратып тыңлаган Курай моңы яңгырый. Хушлашу мәрәсиме рәсми рәвештә 12-гә билгеләнгән иде. Башкортстанлылар 9-дан ук чәчәкләр китерә башлады. Алар арасында төрле милләт вәкилләре, төрле һөнәр ияләре, җитәкчеләр, аксакаллар бар. Һәрберсе өчен Муртаза Рахимов дәвер кешесе. 90-нчы елларда үзгәртеп кору юлларында ул республиканы җитәкли һәм үзенең бөтен тормышын Башкортстан үсеше өчен хезмәт итүгә багышлый. Масштабная личность, гражданин и человек. Күп кырлы шәхес, гражданин һәм кеше, җитәкче һәм лидер. Ул бөтен тормышын Башкортстан халкына хезмәт итүгә багышлады. Ил өчен катлаулы чорда ул Башкортстанның бүгенге үсеше өчен нигез булырлык зур эшләр башында торган кеше. Для сегодняшнего динамичного развития Башкортостана. Башкортстанның беренче президенты Муртаза Рахимов дәрәҗәле шәхес булса да, күңеле белән гади кешедәй үз чыгышында республика башлыгы Ради Хабиров һәм рәхмәт сүзләрен әйтә. Я хочу сегодня низко поклониться Муртазе Губайдуловичу. Мин бүген Муртаза Губайдуловичка баш ие безнең республиканы Россиянең бөтенлеген саклаган өчен, Башкортстанны илнең абруйлы төбәге дәрәҗәсенә күтәргән өчен, ныклы икътисад, кешеләрне кайгыртуы, туган телебез, мәдәниятебезне саклаган өчен рәхмәт әйтәсем килә. Башкортстандагы һәр гаиләнең Муртаза Рахимов белән бәйле үз тарихы бар. Һәрберсе аның турында истәлекләрне саклый. Татарстан белән Башкортстан тугандаш республикалар илнең яңа тарихында үсеш юлын иң куеп үтәләр. Муртаза Рахимов белән хушлашырга Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов һәм Минтимер Шәймиев шәхсән килделәр һәм мәрхүмнең туганнарының кайгысын уртаклашалар. Муртаза Губайдулович был для нас очень близким человеком. И, конечно же, это огромные потери не только для Башкортостана, Татарстана, в целом для нашей всей России. Муртаза Губайдулович и Минтимер Шәймиев всегда были очень близки, дружили, и это послужило нашим тесным экономическим контактам в творческих наших проектах. И, конечно же, Муртаза Губайдулович часто бывал в нашей республике, принимал активное участие в крупных культурных, политических мероприятиях.
И, конечно же, Муртаза Губайдулович, он был примером. Он отдал все силы, знания для развития республики, для развития своего народа во благо нашей большой России. Ауыр туфрағы жеңіл болсын, мәңгілік йоқысы тыныш болсын, орны ұжмақтың түрінде болсын. Ең изгі тілектер. Біз ішледік, дұрысыңын айтканда ұзақ еллар бірге. Долгие годы мы работали с ним параллельно, и соревновались, и ревновали, не спорили, но общий язык находили, хотя с ним и со мной находить общий язык непросто бывало. Мы братские народы с вами, значит, но нам удавалось находить общий язык и достичь успехов. Наш вклад в развитие Российской Федерации, и пусть это будет и в политическом плане, и пусть будет в чисто хозяйственных делах, она удавалась. Муртаза Рәхимовка ярдәме, киңәшләре өчен укучылары, замандашлары рәхмәт сүзләрен әйтә. Киләчәктә аның башлангычларын дәвам итәргә сүз бирәләр. Мөхтәрәм Луиза ханым, Муртаза Губайдуловичның туганнары, якыннары, дорогие соотечественники, братья и сестры. Муртаза Губайдулович ул икътисадка яшәү сыйфатына гына түгел, Россиянең үзәгендә урнашкан Башкортстанда милләтара татулыкка да зур игътибар бирде. Муртаза Рәхимов белән хушлашырга бүген ил президенты Владимир Путин да килде. Ул чәчәкләр салды һәм аның янында тын гына басып торды. Башкортстанның беренче президенты белән хушлашырга килүчеләр меңнәр белән исәпләнә. Аларның һәрберсенең Муртаза Рәхимов белән бәйле истәлекләре бар. Аерым эш гамәлләре өчен рәхмәт әйтәләр. Уфабызда иң матур биналарның берсе безнең Уфа Нур Татар дәүләт театры. Менә ул татар халкына бүләк итте шушы бинаны, шушы театрны. Рәхмәтле без бөтен театр коллективы исеменнән, барлык татар халкы исеменнән бүген мин аңа нык зур рәхмәт әйтәм һәм аның алдында баш иеридем. Яшьләр театрын ягынан тулыгынса төзү һәм зур реконструкция талап итте. Башкорт дәүләт опера һәм балет театры. Булар барыгы әлбәттә республика исәбеннән булды. Башкортстанның беренче президентын Уфада мөселман зиратында җирләделәр. Фәрүзә Мәҗитова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Россиядә матбугат көне 1703 елның 13 гыйнварында Петр I фәрманы буенча Ведомости газетасының беренче саны дөнья күргән. Һөнәри бәйрәм буларак ул 1991 елдан билгеләп үтелә. Бүген бу уңайдан Рөстәм Миннеханов масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Президент хөкүмәт йортындагы утырышта каләм ияләре һәр вакыт җәмгыятьнең мөһим институты хакимият белән халык арасында элемтә урнаштыручы булды дип ассызыклый. Весьма важно соблюдать главные принципы журналистского профессионализма, доносить объективную и достоверную информацию. Вообще любая наша реформа, любые наши действия, они должны четко быть доведены до населения. Ну и, конечно же, аплодисментами поздравим наших коллег с профессиональным праздником и, конечно, побольше хороших новостей. Хорошие новости никто не считает, все хотят какие-то плохие новости, но вы на это не смотрите. Все равно позитивные новости должны быть. Если человек живет только плохими эмоциями, он килячагью. Нам нужны хоть небольшие, но всегда победы. Их тоже надо видеть. Россиядә матбугат көне уңайыннан бүген Татарстан журналистлары бергә җыелды, каләмияләрен бәйрәм белән Фәрит Мөхәммәтшин котлый. Быелгы очрашу урыны үзенчәлекле сайланган техникумда уза, журналистларның берсе дә әлеге уку йортында укымаган, аның башка сәбәбе бар. Булгарский, кстати, здесь только шли без... Меня Булгар заманда был ювелирные изделия, да? Вы решили, чтобы все-таки оно сохранилось?
Балшыктан ясалган әйберләр, зәркән эшләнмәләр, күннән тегелгән читек мендәрләр. Буларның барсына да халык сәнгате һөнәрләре техникумында өйрәтәләр. Матбугат көнендә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин журналистлар белән шушында очраша, остаханәләр эшчәнлеге белән танышалар. Быел уку йортына 60 ел була. 2023 ел Россиядә укытучылар һәм остазлар, Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы. Нәкъ менә биредә халык сәнгате һөнәрчелеген, кәсепләрне саклау, үстерү һәм таныту юнәлешендә көч куялар да. Журналистлар каләмнәрен, операторлар камераларын читкә куеп, бүген монда мастер-классларда да катнашты. Балаларга менә бу һөнәрне өйрәтүне хәзер максат итеп куям. Алга таба да безнең журналларыбызда ул эшләре буенча сәхифәләр булачак. Электен кемнәрдер чабата кигәндә дә безнекеләр читеккә үчле булганнар. Шуңа күрә бу безгә тамырларыбызга тагын бер кат якынайып, үзебезнең ялкау халык түгел икәнебезне һәм шул фәкать тырышлыгыбыз аркасында, үҗәтлегебез аркасында, алтын куллы булганлыгыбыз аркасында бер кайчанда югалмыйбыз икәнне раслый торган ел булыр дип ышанам. Без укытучылар елына да, мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы буенча да безнең аерым рубрикаларыбыз эшләп килә. Йолаларыбыз дигән рубрикаларыбыз эшләп килә. Газетада да, сайтта да һәм соцсетьләрдә дә. Бүген биредә матбугат чаралары мөхәррирләре, федераль мәгълүмат чараларында эшләүче журналистлар Фәрит Мөхәммәтшин бәйрәм белән котлап каләм ияләренең эшен югары бәяли. Бүгенге көчле мәгълүмат ташкынында тамашачы укучыга төгәл дөрес хәбәрләрне тиз арада җиткерү мөһимлеген ассызыклады. Социаль җаваплылык бермә-бер арта ди парламент башлыгы. Татарстан матбугаты төрле яктан караганда да Россия Федерация субъектларында беренче урыннарда. Бу безнең бәя түгел. Аны бәялиләр укучылар, язучылар һәм журналистлар. Менә мин әйтергә, аның бер байлыгы шунда, бүгенге хәлне дөрес иттереп, аңлашылык иттереп, халыкка вакытында җиткерү тагын бер зур өлеше. Электән килә торган безнең байлыгыбызны, менә булганлыкны, халыкның тырышлыгын, халыкара дуслыгын саклауда күрсәтүе безнең өчен бик мөһим һәм бик кыйммәт. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм йөзеннән республикада башкарылган кулачлы эш хакында сөйләү дә мөһим ди парламент башлыгы. Безнең хезмәттәшләребезнең Нурлат әбиләре турында репортажын искә алды. Алар хәрбиләргә йон-оек башлар бәйли. Я смотрел, показывают сельский татарский район, очень хорошо показали. Жерлы, носки вяжут, бабушки, вы, наверное, видели, я увидел, думаю, как хорошо, что их показали. Привозят в Казань, а мы потом организовываем, отправляем туда. Вот какой у нас народ. Газета, журналлар, радио, телевидение, электрон басмалар, мәгълүмат агентлыклары. Республикада бүген 700-дән артык масса күләм мәгълүмат чарасы эшли. Гаилә иминлеге, сәламәтлек теләп калабыз һәм уңышлы эшләргә безнең журналистика әйтергә кирәк. Бик көчле, бүтән регионнарга караганда үзебезнең сөйләшерлек, язырлык һәм авыр кыен темаларны күтәреп сөйләрлек журналистларыбыз күп һәм бик уңышлы шуңа эшләп киләбез. Һөнәри бәйрәм кайбер хезмәттәшләребез өчен икләтә шатлыклы һәм истәлекле булды. Югары һөнәри осталыклары өчен дәүләт бүләкләре, рәхмәт хатлары тапшырылды. Гөлнәсә Фәйзинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда ТСРның һәм Россиянең халык артисты тоналган дирижер Фуат Мансуровка истәлек токтасы ачылды. Аны Карл Маркс урамында артист яшәгән йорт диварына урнаштырдылар. Биредә ул 1968-1971 елларда торган һәм иҗат иткән. Быел исән булса Фуат Мансуров 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтәр иде. Татар музыкасын дөнья дәрәҗәсенә күтәргән шәхес Казакстанда татар гаиләсендә туа, ләкин күп кырлы иҗаты аны башка илләрдә, төрле шәһәрләрдә дә тоналган артист иде. Безнең республикага ул 1968 елда күченә, Казанның Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында эшли башлый, Казан дәүләт симфония оркестрында баш дирижер вазифасын башкара. Зур сәхнәләрдә яңгыраган Алтын чәч, Җәлил опералары, Шүрәле балеты иҗатының аерылгысы сөйлеше. Фуат Мансуровның 100 еллыгына әзерлек эшләрен инде быелдан ук башлыйлар. Республикада аның исемендәге конкурс оештырылачак, шулай ук төрле конференция һәм очрашулар да уздырырга планлаштыралар. Әти турында күп сөйләргә була. Ул шат күңелле, юмор хисле кеше иде. Шул ук вакытта таләпчән дә була белде. Үз эшен чынлап яратты. Фуат Шакирович Мансуров, ул безнең өчен бөек дирижер, аның кул астында миңа да
эшләргә туры килде. Үзенчә дәрәҗәле дә һәм рәхәт тә, күңелле дә. Аларга бик зур рәхмәт. Менә шундый мәрмәр такта ачабыз. Аның истәлегенә, аның исемен мәңгеләштерәбез инде. Бу татар халкының дөньяга таныткан кеше, шундый зур шәхес, дәрәҗәле шундый авторитетный музыкант инде менә. Президентыбыз Рустам Нургалиулы Миниханов исеменнән, Минсимир Шарипович Шаймиев исеменнән сезне барыгызны сәламлыйм һәм бу шундый зур вакыйга белән тәбриклим. Действительно, сегодня уникальное событие. Бу чыннан да бик мөһим һәм истәлекле көн. Фуат Шакир улы башлаган эш дәвамлы булсын иде. Юл буйларын команда саперлар тикшерә. Яңа гасыр каналы журналистлары махсус хәрби операция зонасында ничек эшли? Реальное время интернет газетасындагы язмадан укый аласыз. Казанның Яңа Савин районы уңайлы йорт идарәче оешмасы хезмәткәрләре Лисичанск шәһәре халкына гуманитар ярдәм әзерләгән. Бу олылар, балалар өчен өс һәм аяк киемнәре. Аларны Читаев урамындагы ярдәм үзәгендә туплаганнар. Оешма 7 ел дәвамында эшләп килә. Монда халыкта актив катнаша. Кием салымны мохтаҗларга тапшыралар. Гуманитар ярдәм җыярга да идарәче оешма хезмәткәрләренә гади кешеләр булышкан. Бүген 50-гә якын тартманы Горький шоссесында урнашкан үзәк складка җибәрделәр. Лисичанск шәһәренә чираттагы йөк якын арада китәчәк. Biz birbirlerini kabul edip əzəllər bir aydık ağır yaşayış semyalarga, köp bağlı semyalarga, bağlar yurtlarına bu indi işini kadar biz ayıştırdık. Şuşa Lisichansk şəhərində yaşayışı halkka buluşu negizindən jığan birbirlerini şunda jiberəbiz. Hozirgi vaqtda kishi jiydi, сотрудниклар жилай birdilər, bolalar üçün, oğullar üçün jiyib bizning Lisichansk degan shaharga gumanitarniy pomosh iltib shunday bir umid bilan, mishta bilan jiberamiz bugun. Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты республикадагы куяннарны санаган. Алар бездә 37 мең икән, 28 мең соры һәм 9 мең ак куян бар. Аклары кызыл китапка кертелгән. Шулай ук республика районнарында йорт куяны асраучылар да күп. Нәрсә ашарга яратканнарыннан алып, әлегә җәнлекләрнең кәефе нинди икәнне кадәр беләләр. Әйдә, дуслар, килегезләр монда, малайлар, кызлар. Менә шулай яратып карый куяннарын Азат Шәйхетдинов. Озын кулаклыларны инде 20 ел асрый. Беренчеләрен кызының туган көненә бүләк иткәннәр. Хәзер исә 100гә якын куяны бар. Җайлы. Үгезләр шикелле бәйлисе юк, нитәсе юк, моны тып-тыныч. Азат Шәйхетдинов куяннарын Сабантуй батырларына да бүләк итә. Ул үзе дә милли көрәш буенча спорт остасы. Яшьләрнең уңышларына сөенеп, бу җәнлекләрнең тынычландыру сәләтен аларга да тапшырырга тырыша. Үзләре килеп, менә шайтырып кулларны ялап, әкренге ашагын биргәндә, үзенә күрә бер тынычландыру сорасы дим инде. Теге безнең ни булмаса да, яхшы ниләр уялар булмаса да, үзебезчә инде тырышып, матур итеп шуларны карап көн сайын, шулар белән яшәп ятабыз инде, менә тормыш итәбез. Это самка чемпионов Европы. Булары исә лаеш егете Семен Ишеев куяннары. Үзенә 16 яшь кенә булса да, озын кулаклыларны инде 4 ел асрый. Әле күптән түгел генә тагын 10 куянкайы туган. Артур, Белла, Мелла нинди генә исемлеләре югаларның. Милые живот. Алар бик матур һәм сөйкемле җәнлекләр, тынычлык яраталар. Йорт хайваннары үзләренең хуҗаларына охшый диләр бит. Агрессив булсаң, еш борчылсаң, куяннарың да шундый булачак. Хәзер Семенның бургун тукымлы 100 куяны бар. Башта үзе өчен генә тотса, хәзер сатар өчен дә үрчетә. Куян елында озын кулаклыларга күбрәк игътибар бирергә һәм баш санын арттырырга ниятли. Бу үзенчәлекле мавыгуна әти-әнисе дә сөенә. Куяннар бик сөйкемле һәм матур җан ияләре. Быелга өметләр зурдан. Бу безнең ел, улыбыз Семен елы булсын иде. Бу куянлар 10 көнлек. Алар балаларга күзләре ачылмаган әле. Яңа туганнарында инде 3-4 еллыкларында тута Михаил Волков. Озын кулаклылар аны инде 5 ел дәвамында шулай сөендереп тора. Иртәсе дә хәлләрен белүдән башлана. Йомшак ипи, будай һәм он белән сыйлый. Ә куяннар исә җан җылысы белән бүлешә. Алдан икенегенә аннан китте, шуннан 70-кә дә итте, 60-ка да 70-60 була. Яйкен асовый. Нишәтәсен тик кенә ятасы килми, мәтәм biraz эш була дидем. Хобби. Шулай бит. 2023 елдан Михаил Волков та зур уңышлар өмет итә. Куяннарның төрле тукымларын асрап, аларның баш санын арттырырга ниятли.
Төрле гыйбарәләрдә әйтелгәнчә, куян бит әле ул кыйммәтле күрек кенә түгел. Ул кешеләрне юата, тынычландыра, аларга җан җылысы бирә. 2023 елда әлеге 4 аяклы йомшаккай өйләрегезгә бәрәкәт, муллык алып килсен. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Башкала аэропортында халыкара хоккей турнирында катнашучыларны каршы алдылар. Шәк-шәк, милли һәм биюләр белән ислам илләре арасында ярышлар иртәгә Казанда башлана. Монда ир-ат һәм хатын-кыз үзешчән командалары катнашачак. Спортчылар 13 илдән Бахрейн, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Марокко, Төркия, Ираннан килде. Безнең республиканы Акбарс һәм Татарстан командалары тәкъдим итә. Составта ветераннар һәм хәвәскәр спортчылар. Аларның беренче уеннары иртәгә спорт сараенда сәгать 10-да, 9-да Иран командасы, 1-дә Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, кичке 6-да Төрекмәнстан белән булачак. Турнир 17 гыйнварда төгәлләнә. Монда җырчы Динә Гарипова, Хабиб Джахалип һәм фигурлы шоу буенча олимпия чемпионы Валина Захитова чыгыш ясаячак. أقول إنه كثير حلو إنه نيجي هنا نلعب لأنه Ömrüm boyu хоккей уйнayım. Россияда булырга күптән хыялланган идем. Ниһаять теләгем ишенге ашты. Уеннар уңышлы үтәр дип уйлыйм. It's a great honor. Бу турнир барлык мөселманнарны берләштерәчәк. Һичшиксез без монда яңа дуслар табачакбыз. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit. Только в январе с преимуществом до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чуйкова 54Б. Подробности по телефону 207-2080. Exceed. Born for more. Hürmetli dostlar, siz bilen bugün yaşayan yerinizden kilet yatırıp şöyle gidip Türkiye Prezidenti Erdoğan bilen şuraşıp anarda bir ay boyu kulak kulağı alır idiniz miken? Evul bulgan. Min, Raif Sadriyev sizni 14. 15. 16. yanvar kişinde Kamal Tiyatro'nun kişi sahnesinde benim başkanımda bulgan Derviş monospektaklini karağa şakran. 12+ barınızda kıtıp kalan kiliz. İhtibar 9 fevraldan 19'una kadar Munçattaş İstrada Teatrı Kazan'da Unix konsertlar zalında Şat Sayın Şat isimli ür-яңа tamaşasını ko'rsatdi. Rahim etiniz. Bizning tomoshalarda ko'rishik, rahatlanib kulishik. Enver Nurgaliyev tuğan günün Kazan'da bayram ite. 26, 27, 28, 29 yanvar Kazan Unix. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все, этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Йөрелгән автомобильләр сатучы яңа автосалон Казанда. Леон Авто. Дөньяның күренекле һәм затлы автомобильләр брендлары. Тикшерелгән, сыналган, диагностика ясалган. Утырдың да киттең. Казандагы телефон 214 14 14. Леон Авто. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда аяз һәм тотрыклы һава шартлары урнашачак. Файдалы мәгълүматтан соң һава торышы белән тулырак танышырбыз. Данил Мастер республика халкын яңа ел белән котлый һәм гыйнвар ахырына кадәр корпус җиһазы заказларына 20% ташлама бүләк итә. Тулырак мәгълүмат 2-167-166 телефоны буенча. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда алмашынучан болытлы һава уртача 14 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарында түбән Кама, Яршаулы, Алабугада болытлы һава уртача 12 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук болытлы 12 градус салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем көтелми уртача 14 градус салкын. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә термометр баганалары 11 градуска кадәр төшә. Чистай, Нурлат, Мамадышта болытлы һава уртача 13 градус салкын. Якшәмбе күк йөзе болытсыз булачак дип фаразлыйлар. Көндез кояш чыга, температура фоны үзгәрми. Горький Амет паркы һәм Горький метросы янындагы Новые Горький шәһәр паркы торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпич йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмат 2-677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясе.
Квартиры с чисторой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые горки». 2-677-677. Башкалабыз Казанда болытлы һава уртача 11 градус салкын. Җил көньяктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 770 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 77%. Җирнең магнит каратыныш бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.